В годы войны татарстанцы жили и работали в едином стремлении. Все для фронта, все для победы. И сегодня, в год празднования 80-летия Великой Победы, вечный огонь памяти еще ярче горит в сердцах каждого из нас. И знамя победы наполняет гордостью, вдохновляет и объединяет народы нашей республики и страны. Сугыш елларында Татарстанлылар барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен дигән бердәм омтылыш белән яшәделәр һәм эшләделәр. Һәм бүген бөек җиңүнең 80нче еллыгын бәйрәм итү елында мәңгелек хәтер уты һәрберебезнең йөрәгендә тагын да яктырак яна. Җиңү байрагы республикабыз һәм илебез халыкларын горурландыра, рухландыра һәм берләштерә. Татарский танец исполняет хореографический ансамбль «Гармония». Руководители Грачева Розалия Рафаэльевна и Петрова Эльвина Геннадьевна.